Біз Биіктау районы Сая ауылындағы изгі урындарның бірсі Әулие қабірінде бүгін. Әулие біздің исімі Шәйх Бәхшәндияр. Біздің Әулие қабіріміз бик мағжизалы урын. Бізге мында Ташкентлардан, Мәскәүләрдән адарынып қайтып, шамаилләр китерәләр, кемдер шамаил, кемдер тәсвих, кемдер намазлыклар китерәләр. Тагын инде риваятләр җыри, Совет заманнарында шушы Әулие кабре җанына тегермән салларга булганнар. Аны салганнар да шушындагы әулиеләр бер намазлы, дыгалы әбигә төшеп, без бу авылны ташлап китәбез инде. Безнең монда тынычлыгыбызны боздылар дип әйткәннәр. Шуннан соң авыл халкы җыелып, тегермәнне икенче урынга күчергән. Динне кысырыклаган вакытта Әулие кабрен бикләп, җизаклап төшеп китергә кушканнар. Шуннан соң инде ул кеше инде бикләп төшеп киткәндә, шул көнне үк аяксыз, кулсыз калып урын өстенә егылган. Шуннан җыри алмаслык булган. Шуннан соң туганнары күтәреп алып килеп, шушы Әулие кабрен әчкәннән соң гына саугып киткән.